Рәмия, табышмак әйтәм, җавабын тап. Агач түгел, яфраклы, тук түгел, тегелгән. Ул нәрсә? Китап. Әйе, китап. Дусларым, без бүген бик күп китаплар булган җиргә килдек. Монда киштәләр тулы төрле китаплар. Бу китап кибете түгел, китапханә. Без Казан шәһәренең Роберт Миңнуллин исемендәге Республика балалар китапханәсенә килдек. Роберт Миңнуллин ул Татарстанның халык шагыйре. Монда китапларны укырга ия бирәләр. Тик 2 атнадан аларны кире кайтарырга кирәк. Китапларны җыртырга, аларның битләренә сызарга ярамый. Китап ул гаҗәеп дөнья. Аның теле юк, үзе аңлата. Рәмия, менә синең кебек иң кечкенәләр өчен нинди матур китаплар бар монда. Бу рәсемнәргә карауга китапның нәрсә турында язылганын белергә була. Әйе шул, бигрәк матур төсле китап. Менә бу китап ел фасылларына багышланган. Бу бит яз. Яз көне кояш күбрәк елмая, күчмә кышлар кайта. Әйе, тагын гөрләвекләр ага. Яздан соң көтеп алынган җәй киләчәк. Без анда көне буе урамда уйнарбыз. Рәмия, минем дә уйныйсым килә башлады. Арамай, монда уенчыклар юктыр. Мин уку залына барып килим әле. Берәр күңелле кичә үткәрмиләр микән? Бүген тынлык монда. Гадәттә, бу залда язучылар, шагыйрьләр белән очрашулар үткәрәләр. Зал кунаклар белән тулы була. Шагыйрьләр үзләренең шигырьләрен укыйлар. Мин дә балалар өчен язылган шигырьләрне бик яратып тыңлыйм. Шигырьләр организмга тынычланырга ярдәм итә икән. Дусларым, әгәр дә йоклый алмыйча тилмерсәгез, шигырьләр тыңлагыз. Бик тиз йоклап китәрсез. Дусларым, китап белем чишмәсе. Бер компьютер, телевизор, телефон да әти-әни белән бергә китап укыган вакытта алынган җылылыкны, мәхәббәтне бирә алмый. Без гыйлемне ни хәтле күбрәк өйрәнсәк, галим булсак, Аллаһ Тәгаләгә шуның хәтле якынрак булабыз. Рәмия, әйдә, китапларны алыйк, өйдә укырбыз. Сау булыгыз, дусларым.